Инде әңгәмәдәшләребез белән танышып китерчәк. Бездә инде бүген кунакта 26 ел дәвамында хакимият башлыгы урынбасары булып эшләгән. Шул ук вакытта киң кулачлы әдип, районыбыз тарихын барлауга багышлаган бик күп китаплар авторы. Шул чираттан бик аның бүтән китаплары 21-гә тула. Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның язучылар берлегенең Саҗидә Сөләйманова исемендәге премия лауреаты, күп медальләр, шул исәптән бөтен дөнья татар конгрессының татар халкына аеруча зур хезмәтләр күрсәткән өчен медаль иясе Балтач муниципаль районының почетлы гражданины Гарипҗан Садыйк улы Мөхәммәтшин. Һәм шулай ук 40 елга якын районыбызның Якты юл колхозын җитәкләгән, озак еллар нәтиҗәле хезмәте өчен почет билгесе, хезмәт кызыл байрагы, икенче дәрәҗә ватанга хезмәт иткән өчен, Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен орденнары белән бүләкләнгән, Татарстан СССРның Россия Федерациясенең ат казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исемнәрен йөртүче Хәмит Гәрәй улы Гәрәев. Инде Гарипҗан Садыйкович, район тарихын өйрәнгән кеше буларак, колхозлашу чорының төп вакыйгаларын сезнең белән барлап үтик әле. Без инде алдарак тәүге колхозларның уңышларын барладык. Әлеге уңышлар җиңел бирелдеме? Шуның турында сөйләп китсәгез иде. Менә бу сорауга җавап биргәнче, мин уйлыйм, менә район оешкан чорда безнең менә җирлекнең халәте, халыкның халәте нинди. Менә 20-нче гасыр biz беләбез, үзенең башлангыч чорыннан ул туктаусыз сугышлар, түнтәрелешләр, ачлык, ялангачлык һәм башкалар белән билгеле бит инде. Менә алар бөтенесе шушы безнең халыкның йөрәге аша үткән бит инде. Шушы халыкның җилкәсенә төшкән авырлык булып. Шуңа görə менә 1930 ел районыбыз оешкан чорга килеп җиткән вакытта халыкның, илдә халыкның хәле авыр. Ул йончыган, арган, менә басынкыланган шушындый хәлдә. Менә шушындый хәлдә районыбыз оеша һәм район оешкан шушы ук елда, хәтта бер ел әле алда дип тә әйтә алабыз, 29 елдан авыл хуҗалыгының күмәкләштерү хәрәкәте башлана. Менә монда сез дөрес күрсәтеп киттегез инде. Уңышлары булган. Күмәкләштерү чорының үзенең күп вакыйгалары була инде. Авырлык белән бара сүздә юк. Безнең районда да авырлык белән бара. Менә бит бер башта шушы колхоз оештыруда актив катнашып йөргән авыл советы председателе Адил Гомәровны үтереп куйга ташлыйлар бит инде. Зурлызи авылында Николай Голубьевны шушы эш белән менә шушы эшнең үзәгендә торган Yırtqıçlarca үтерәләр, кыйнап төнлә. Салауш авылында укытучы булып эшләгән 2 егетне тотып кыйныйлар. Шаһидулла Рахматуллин, икенче Фатих исемле алышмасам. Менә Фатихны кызганычка каршы вакытында оралап алмыйлар инде, яшьләр оралап алалар бу егетләрне. Ләкин ул нык кыйналган була һәм 2 ел агырып ятып үлеп китә. Нәмендә вакыйгаларда булган. Авырдан бара күмәкләштерү хәрәкәте. Яхшы. Ләкин шуңа да карамастан беренче еллардан район үзенең хезмәт сөючәнлеген күрсәтә. Безнең район 8 районы составында республиканың 31 елда, 1931 елда республиканың кызыл китабына кертелә. Анда шунса да кызык 3 район Kozan артыннан. Орша районы, Саба районы. Ләкин беренче урында монда безнең район тора менә. Шушы уңышка иреша халык. Яхшы, Гарипҗан Садыйкович, менә төрле сәбәпләр аркасында крестьяннарның колхозга керергә ашыкмавы билгеле, шулай бит. Бу хәл Балтачтан ничегрәк торды икән? Хәмит Гәрәй, сез дә өстәп әйтеп китсәгез була шушы хәлләр турында. Монда сүздә Хәмит Гәрәйгә бу сорау.
Ләкин менә шуны әйтергә кирәк. Мин әйттем бит, халык арыган gün чыган, әйеме? Шән итеп бит әле халыкны, әнә шундый хәлдәге халыкка аңлатырлык вакыт юк бит. Бүтән ашыгычлык белән безгә хас булганча менә ашыгычлык белән эшләнә. Шән итеп халык белән аңлашу эшләре булган булса, якын итеп шушы халыкны. Андый хәл кирмәү, чыкмау әйтик булмас иде. Көч кулланып шул вакытта авылның иң булдыклы кешеләрен төшереп авылдан. Шуңа күрә менә бу нәрсәләр бөтен ише халыкның арыганлыгы, аңлату эшенең җитмәүе, бөтен эше менә ашыгычлык белән эшләнү, алар барысы да халыкның аңына йогынты ясаган инде. Ул шуңа күрә менә сиңа колхоз дип әйттеләр, әйдә керәбез, бөтен әйберне китерәбез, колхозга тапшырабыз дип. Алай гына оештырылган әйбер сүздә юк, башкача булган. Балташта бәлкем башка төрлерәк булгандыр. Кеше бәлкем ашыккандыр колхозга керергә, Хәмит Гәрәй сөйләп китсен әле. Безнең авылда колхоз 1929 елда төзелә башлый. Анда тавышлар белән гавак белән башлана инде бу. Сталинның уңыштан башайнар дигәндәге мәкалә чыкканнан соң бу колхоз тарала. Шуннан 31 елда яңадан колхозны юстырып, колхоз шуннан соң инде эшләп китә. Бу җиңеллек белән түгел, колхозга керү зур кыйнаклар белән башкарыла. Bütün otlarını tartıp alırlar. Bütün oğuzdağı maşlar bulan neyerin koraldı koraların maşla ettirip indi kalkuz nege halık bizim ömür büyüten jigan baylığın birgetlemeyi şunun için bu zor tavuş bilen başlanır kalkuza kıl. Kalkuzu işe 30 yılda bir zor umuşala 30 yılda ol yılına indi ali kalkuşlarga köpme kerak şunu kadar aşık verirler. Bu indi zor tariş bula kalkuza kırı için nege Hristiyanlar. Aşağıda kalkuz işe başladı. Soğuş başlamış sebeple kalkuzlar bir ağır halde kaldı. Yurtlarına tuğul, otlarına da kalkuza bulgan teknikanın da başında fırıntıda celp ederler. Bizim avuldan 400'den artık kişi giden soğuşka. Otlarını, bütün jiyan taze otlarını alıp giderler. Giden soğuşka. Şöyle avulda kala kort karşı balaşır. Şuşalığı bir kıyın halde kalayındı o vakıtta. Bir avul bir kıyın halde kaldı. Ben hatırlayayım soğuştuğun başlayan yılların soğuşa gitmişlerini, yıl uzatkanların başında hatırladım. Менә инде Хәмит Гәрәй әйтеп китте, сугыш елларында авыллардан күп таза-таза атларны алып киттеләр, таза-таза иратларны дип шулай бит. Менә киләсе соравыма минем инде җавап бирә башладыгыз. Хәмит Гәрәй, менә хәзерге вакытта бит безнең авыл хуҗалыгына дәүләт бик каты ярдәм итәргә тырыша, шулай бит. Менә ул вакытларда мондый хәлләр булдымы? Менә сугыш вакытларында әлбәттә инде ярдәм булмаса, кайчанрак башланды бу ярдәм иттеләр? Һәм ничегрәк булды ул? Soğuk vaktinde yerden bulmayındı. Onda nece yerden turan su var, потому что nege lozungu var ya, sen bugün front için nerse yaşadın, nerse ben yerden ettin. Şimdi lozungu bilen halk yaşadı, halk ana bütün bulgan için jengüge sarf etti, jengüge jiberdi. Onda az çalıngaç bulan kara mesela halk tırış yaşadı. Bu devletin menə bu müskündə nigə avqızan yardımı o elə gərək bulğan bulsa, qalxızda yaşayan çördə bulğan bulsa, bir kubka fəbrək bulğan var idi, onayrak bulğan var idi. Min menə özüm indi 37 yıldan artıq kooperatlı bulmuşlar. Qalxızın taralığına bir canım ərgiyim qalxızların taralığına. Çünki qalxızlar son vaxtda indi küçəyib, kömək xocalı işi başladılar. Halləri jengiləydi, oңaylandı, texnika beriləndi və yardım edildi. Yardım 60 yıldan oxşat öləvdən köşkəndən başlap, xalqın şanışı orta başlap, mənə şuna başlandı Xruşev zamanından.
Аны шул акчага күчү, акча белән түләй башлау, ул инде колхозга карата булган мөнәсәбәтне халыкның үзгәртте. Бүгенге көндә колхозның нигә колхозга ярдәме күп дип әйтергә. Әгәр дә шушы ярдәм колхозлар яшәгән вакытта булган булса, колхозлар гүрләп барасы иде. Анда күпмәдер законнар гына үзгәртеп, колхозлар шу ярдәмне биреп, колхозлар бик матур яшәй алалар. Менә мин үзем эшләгән 37 ел эчендә 42 хуҗалыкка йорт салдык. Моны кайсы фермер сала, хуҗалык. Фермерга кирәк, аңа бүгенге көндә азайт анда акча эшләү, ул үзе өчен эшли. Колхоз шул авыл өчен эшләде, шул авылны тәртипкә килү өчен. 71 елда дом культура салдык колхоз кеше белән. Административный здание салдык колхоз кеше белән. 10 еллык мәктәп салдык колхоз кеше белән. Башлангыч мәктәп салдык икенче авылда колхоз кеше белән. Мәдәни универмаг салдык 2 этажлы колхоз кеше белән райпага сатып бирдек. Ике мәчет салдык. Менә булар бар да колхоз где-то бер 15ләп терлек фут помещение бөтенсе колхоз кеше белән эшләдек. Менә колхозның акчасына. Ул дәүләттән нәрсә бар иде. Акчам булса эшләп була, акчам булмаса алган шулдыны үзен сала алмый торган дәүләтнең ишемләре салырга тиешле. Безнең акча суплап, без бөтен бу эшләрне колхоз кеше белән башкардык. Дәүләткә без бер тиндә моңар бурышып, суд алып, дәүләттән акча алмадык. Хамид Гәрәч, монда инде дәүләт сезгә түгел, сез дәүләткә бурычлы буласыз. Менә бу мәктәп төзегән өчендә, дисат төзегән өчендә 2 дисат төзедек. Кибетне пикабины сатып бирдигән райпага төзеп, дәүләт белән акчасын кире кайтарып, потому что ул вакытта ул елларда әле дәүләтнең мәктәпкә салу дигән юк, шул колхозга кеше басалар иде. Анан тем более безнең колхоз инде районның иң читтәге төньяк өлешендәге колхоздан районнан 40 километр ул вакытта бар шуны баша круг, малый круг дигән килгән җитәкчеләрне шул баша круг, малый кругга йөртәләр иде. Без баша кругка да керә, малый кругка да кермәдек, чөнки читтәге колхозларга караш икенчерәк иде. Чөнки килгән җитәкчеләргә күрсәтү өчен балчай круг белән малый кругны күбрәк карарга кирәк иде. Шуның өчен мин инде сорап карадым, төземә колхозда ярдәм район тарафына булмаган, үзебез керештек, үзебез салып эшләдек. 72 елда Севгутинкада десят ашкан вакытта Рафик Абдуллович Файсханов қолдан тұтты да, Хамид, сенің бет колхозларың бек көп, балалар, яш балалар бек көп сіздің колхозда. Десят жоқ. Давай десят салаларға кіршал деп. Сонан соң мен 73 елда десят сал башлап, 75 елда баштап. Шундан башлап енді біз әр еліне не де болса түзеліш башлап, түзелішін башлап бәйрәм етті. Зайныларын ашу бәйрәм тантарасы өткәрдік. Хамид Гәрәч, менә әлбәттә бөтен эштә теге җайлыгына бармый бит, шулай бит, теге цивилизацияның да, колхозларның да бер күтәрелгән чорлары, төшкән чорлары булгандыр. Менә үзегезнең эш тәҗрибәсендә, Гарипҗан Сәдәкович, бәлкем сезнең эш тәҗрибәсендә шундый бүлгенлеккә төшкән вакытлар булдымы? Исегездә калган шул вакытларны сөйләп китегез әле. Булган булса, әгәр дә. Икегезгә дә. Андый вакытлар шугашан була инде ул. Мин әйтергә кирәк, 50 елга кадәр, 50 елдан артык эшләгән үземнең авылда, үземнең колхозда, үземнең авылында җитәкче булып эшләү бик күпкә кыен. Чөнки туган-тумачан күрше күләмен бар заманда уртаклык тауып, тоғышмыш эшләргә кирәк авылдашларым белән. Инде аннан китәргә исәбен юк икән, син алар белән уртаклык тауып яшәргә тиеш буласың. Аллаһка шөкер, инде беренче елларда шактый гына сугышырга туры килде. Авыл тулы ират, авыл тулы шабашлык. Барда килгән акча колхоз түләми, аз түләй, барда шебайта Кировская Мария Республикасына, шунда менә шушы шабашлыклар белән шактый гына аларны белән әрләшеп, аларны колхозга кайтару, колхозга төшүләр алып бару өчен куллана туры килде. Менә инде
Жай көне фундаменттар эшләп, кышка төзелешләрен алып барып, кеше эш булгачтан, акча түләгәчтән шабанчылар бар да кире кайтып, авылда кайтып, авылда эшли башладылар. Менә күпчелек эшләр безнең инде бөтен специалистларны, бөтен төзүчеләрне, инде специалистлар бөтенсе без үзебездә булдырдык. Бөтен төзүчеләр безнең үзебездә иде. Менә шулай итеп, колхоздан күтәрдек. Әлеге проблема элеккән түгел, хәзер дә бик актуаль. Шулай бит кеше күбесенчә колхозда түгел, шабашкада эшләргә тырыша. Шулай инде, хәзер түләү аз булган шулай инде ул. Эш юк. Эше юк, әйе. Эш юк ие. Лек дәүләтнең колхозга карата карашы бар инде, бик күпмедер ярдәм итәләр ие. Ул ярдәм колхозга килеп итәме юкмы? Онсы да бар инде. Күпчелек штата ул килеп тә җитмәдер иде колхозларга. Шул минем ин ауырткан нәрсә мәсәлән, ул колхозларның техника белән тәэмин итү мәсьәләсе. Россия гомер буе сугышка хәзерләнеп, ул хуҗалыгына була тиешле булган техниканы ассоциативный белән генә эшләү нәтиҗәсендә авылда гел хаҗа начар рәтләп эшли алмый торган техника колхозга кайтадыр. Менә хәзер бу 90-нчы еллардан соң чит илләрдән бит нинди генә техника кермәде, авыл хуҗалык техникасы. Хәзер колхозлар рәтләп рәхәтләнеп эшләдек. Запчас зәсе юк. Ашама зәсе юк. Китереп бирә барсын. Техниканы зәсе юк. Китереп бирәләр, ашам булса китереп бирәләр бөтен. Менә бу лекән иде. Запчасында эзләдек. Ашамасында эзләдек. Кировның колхоздан ашамаскаттан барып сибереп ташлыйлар балык ашамаларын. Техникасында нинди көчләр белән, нинди юллар белән табарга тырышалар. Менә хәзер тормыш бөтенләй икенче. Күбрәк фермер хуҗалыгына басып сала. Фермер хуҗалыгы бит ул элекке кулак, сөйләгән кулак. Ул үзе өчен эшли торган кеше. Ул сине авылның эшен эшләмәй. Аңар senin avlunda yolun var mı? Senin kibetin var mı? Senin kılığın var mı? Mertebin var mı yok mu? Onlar işip pişmeyi. Kolhoz bazılarında biz bütün bunların barısında yolunda paradık. Asfaltacak biz tüzüldük. Asfalt uğranlar asfaltacak biz. Kılığın nasıl olduk? Tüm bu taraftan. Mektebinde, dişatında bütünsün. Kibetlerinde bizi bir işlep sattım. Bütünsün bu işledik. Hazırki firmerim onu onlar avul kiyatı, onlar akça gerek. O bizi işin işletiren. Menə bu kolxozların tarafı o devletin zor yağışı buldu hep sayın zor yağışı buldu. Çünkü bizning ilimizning bütün kişi birdemlikte şolay bit birden bulgandagına olga barıp bulat. 1996 yılda Gollandiyada bulduk biz. Bir türküm spesyalistler. Şunda Gollandiya fermerlarının aytgan sözlerin eng yaxshi sistema ol kolxoz sistemasi. Bir kolxozlarni tarata ko'rmay deb qo'yadilar bizni. Mana fermerlar narsa bilan narsaga shulay deylar bular. Bizning o'xshada bor deydi. Kiyimimiz de bor. Uni bizning o'xsha bilan bir qo'ya bora olmaymiz. Albatta yemek yeyib biz qo'ya unaqa da bora olmaymiz. Biz 17-18 soat ishlaymiz. Fermerlarning 50% uylanmagan deydi. Uylanır kızlar fermerlarga kiyevga chiqmaylar. Bizga avurtarga yaramay, avurtsan onda firma assotsiatsiyasining kishi getira, огромный ko'lamda o'xshatib berib kerak. Mana shuning uchun bu kolxoz sistemasida bek yaxshi sistema tarata ko'rmay qo'yadilar. Davlatning mana bu kolxozlarni bunday holat tushiruvi, to'g'ri aytira kerak. Kishilarga ayrimcha to'g'ri kolxozlarni beru. Bu zo'r yaxshilik bo'ldi deb hisoblayman. Zor rahmat. G'olibjon Sadiqovich, bu fikr bilan sizda kelishasiz balkim üstler sizlariz barda. Bilginlik deb boshladik biz. Mana bilginlikka tushgan shoqlar, shunday qiyin shoqlar. 60-yillarga qadar turmushim kolxozning. Oring mana bilginlikda yashaydi onlar. Kishi avulda yashagan kishi 60-yildagina azrak erkinlab etmak oshay boshladi. Elbet 55-yillarda mana biz men xamirgarishga qaraganda 5 yoshga yashalaymi? Mana bizning bugun
Серек бәрәңгі қазып. Шабатасын басуда, шол теге, пішірақ басуға кіріп, қалдыра. Үлән ошап. Міне мой ойына келіп жетесің бәрәңгі біткен естінде. Ошлық колхоз бире 200 грамм қызмет күніне. Міне есеплеп қарауыз. Елда 360 елді балабыз екен. Күнні бойы 365 күннің, әр күнінде күні бойы ішлесе де, күні бойы ішлейінді ол. Міне күніне 200 грамм түленген ошлық білән, күзалдаған кетер, міне 5 балалық айланды. Бұл вақытта 5, 6, 7, 8, 9, hatta 11 балалы aileler көбейді ауылда. Міне, тұташ білгенлігі ол. Міне колхозлар дәулетнің ярдәме белән сүздә юк, Хамит Гәрәевич тә әйтте бу турыда, менә халыкның тырышлыгы белән 70-нче елларда шын колхоз булыбрак яши башлады. Нинди булырга тиеш колхоз? Менә шулай яши башлады. 90-нчы елда менә бу таркаулык башланды инде. Аның менә шушы без карый торган заман Совет чорына караганда колхозлар оешкан 30-нчы елларда менә аның 70-нче елга кадәр булган чоры ул колхоз түгел. Ул теге крепостное право. Анда синең бер хукукың да юк. Менә син күп кирәк, үстергәнсең, аның белән дәүләт командовать итә. Чәчәргә дигән урлыгын да шәмәрдәнгә ташынар. Яз көне, ана опять-таки мин искә төшергән чабатаны киеп, пишракта лыштыр килеп, шона белән әнә шуннан ташылар. Менә шушындый хәлдә иде. Әгәр дә оешкан чорыннан крестьянның үз ирке белән яши торган булса ул, аның әле колхозга күнектерү өчен 1-3 ел шулай булды. Анда улап хуҗалыклар хошлык китергән вакытлар булды. Булган. Аннан соң инде оештырып алгач, кулга алгач, шытырдатып талау башланды колхозны. Менә шул 70-нче елдан 90-нчы елга кадәр колхозлар үзенең чын потенциалын күрсәткән чордан шур менә шушы 20 ел. Әгәр дә шул вакытта Хамит Гәрәевич әйткәнчә аларны җимереп ташламаган булсалар, җимерү җиңел бит ул. Сәбәбе нидән булды моның җимерүнең? Сәбәп Дәүләт политикасы инде, дәүләт сәясәте. Әйе. Капиталист булдырдык. Ләкин капиталист инде менә Хамит Гәрәевич дөрес әйтә ул. Ул үзе өчен яши. Марксның сүзе бар бит. Акча менә шул капиталистка акча кертә торган булса, ул бер нәрсә алдында да туктап тормаячак. Менә шулай. Монсы да кирәк. Дөнья булгачның ул формасы да хуҗалык итүнең яшәргә тиеш. Ләкин авыл, тем более менә бигрәк тә Россиядә ул борынгыдан үз тормышы белән яшәгән. Менә революциягә кадәрге авылны күз алдына китер. Монда бит авыл советы да юк, колхоз идарәсе дә юк, мәктәп тә юк, клуб та юк, бер нәрсә дә юк. Менә мәчеткә җыйналган да үз мәсьәләсен үзе хәл иткән. Юл кирәк, давай төзибез. Мәчет җимерелә башлаган төзибез. Укытырга мәдрәсә кирәк төзибез. Урамны цикләндерергә, зиратны цикләндерергә кирәк, әйдәшлибез. Үзенчә яшәгән, үзенчә эшләгән. Әгәр дә колхозлар оешканнан соң да менә шушы крестьянның интересен, мәнфәгатен күз алдында тоткан сәясәт үткәрелгән булса, зикле рәвештә сугыш чоры дибез. Сугыш вакытында да кеше яшәргә тиеш. Сугыш вакытында да дәүләтнең бурычы балалар аштан үлчмәслек ситуациясыдыр. Бу сезнең сүзләрегезне ишеткәч, күз алдына килеп баса шундый мәкаль, үзең турында уйлама, илең турында уйла, илең турында уйласаң, гомерең озын була дип. Бит инде ул кешенең штанын салдырып, ил турында илне саклау, Авыл баласына тамағы сол 53-нче елда гына күпмәрсә таматын тоя башлады. Шәһәр баласына 400 грамм карточка белән булса 2 бирделәр. Авыл баласына шул төшергән бәрәк белән алаптан башка бер нәрсә эләкмәде. Мин үзем менә 53-нче елда гына тамагымны ипигә тамагын тояган хәтерлим. 53-тә туйдымын Хамит Гәрәевич. Менә безгә бит эләкмәде. Ну беренче класстан укый башлаганнан кагыл басуына йөри башладык, чубутарга, бұрчак юқырга. Гомер буе шуна кагыл басуында булдык.
Ул бала, шул балалар, карчыклар, карчыклар белән колхоз барды моңарчы. Алып барды. Сугышны илне фронтта ипи белән тапмый итте. Ну шушы сугышлы балаларына дәүләт йөзе белән борылмады һаманда. Менә алар нинди мехнәт чигеп үтсәләр балалар. Алар авыл сайын берәр икешәр генә калгач, алар менә без кайгыртабыз дип тотынышаклар алар кайгыртар. Ана 539 бала туган безнең сугышлы балалары. 28-дән 45-кә кадәр. Шуның хәзер 62-дә исән. 62-дә. Уже алар үлеп бетә хәзер инде акча юк дип әйтәләр, но акча табылыр, но балалар теге сугышлы балалар булмый бу вакытта. Хамид Гәрәч, менә безнең монда бер матур фотография килеп чыкты. Монда инде сездә бар, әлеге фотография турында берничә сүз әйтеп китсәгез иде. Кайда бу? Нишисез сез монда? Менә да Иратан Марат Готовичта күренә бугай. Бу ниндидер сессия булырга тиешме? Алай дисәң бу администрациядән түгел, клуб түгел. Ярар, инде Хамид Гәрәч, тагын бер сорау. Әлбәттә, инде заманында сез җитәкләгән колхоз бер сүзсез бүгенге көндә дә алдынгылар рәтендә, шулай бит. Менә әлеге өлкәдә зур тәҗрибәле белгеч буларак, сезгә киңәш белән мөрәҗәгать итүчеләр бармы? Һәм заман белән колхозлар тормышы да үзгәрдеме хәзерге вакытта? Нәрсә дип әйтә аласыз? Беренче менә шул киңәш турында инде. Киңәш сорыйлармы хәзерге яшь җитәкчеләр? Менә мин 2006 елда киттем. Ул вакытта миңа 71 яшь инде. Иткән вакытта. Шулай шуның сәбәбе кавышлар этләр инде. Авыл урамнарын сатып бетермичә җибәрмибез дип. Мен Тимер Шариповичка мен хат язып, Тимер Шариповичның булышлыгы белән колхоз авыл урамнарын асфальтап бетергәннән соң 2006 елда мин эштән киттем. Миннән соң менә икенче председатель хәзер, директор инде хәзер председатель туалар, директорлар. Икесе белән киңәшеп эшләдек. Керәләр, киңәшәләр, ярдәм итәләр. Аллаһка шөкер. Бак яшеп нормально эшләп бетте. Колхозның кеше пока инде нәрсәдә, авылда элек шикелле эш юк. Яшьләр китеп бетте. Барда Казанда кайнайлар. Авылда әйтергә кирәк, шул пенсия чыгарга җитеп килә торган 40-50 яшьлек кешеләр. Аңгары эш бик буша инде. Ул шәһәргә киткән яшьләр кайтмаячак инде. Әти-әниләре монда төрле осрап акча туплап, һәр берсенә квартира алып, квартира ураштырып баралар. Монда авылга кайтырга дип мин уйламыйм. Сирая кайтыр. Ну кайтучылар бар, бу шуртларга алар инде пенсия чыккан карт-карчык. Ярый, менә Хамид Гәрәч, Гарипҗан Садыкович, безнең бит инде Балташ районы ул, ни дисәң дә, теге авыл хуҗалыгы тармагын әйдәп баручы, шулай бит шул юнәлештә үсеш ала. Әгәр дә Балташ районы менә шушы юнәлештә үсеш алмаган, әлеге юнәлешкә кирип китмәгән булса, тагын кайсы юнәлештә үсә алыр иде дип уйлыйсыз? Икегезгә дә инде әлеге сорау. Бездә табигый байлыклар ниләр юк бит инде. Завод фабрикалары юк. Балташ районының гомер-гомергә шул терлекчелек, игенчелек белән шөгыльләнгән шулай булып калыр иде. Авылны бүтәнчә күзәлне китереп булмый инде. Төп юнәлешен бар шул була. Төп юнәлеш безнең шушы инде. Иртәме соңмы барбыр шул юнәлешкә кирип китәбез. Шунсыз илгә шул кирәк. Шулай. Яхшы. Хәмидә, тагын бер соңгы сорауны биреп китәсе килә. Әгәр дә менә 40, әйтик 50 ел артка кайтып булса, безнең инде яшь Гарипҗан белән яшь Хәмид тормышында нинди теге булган булса, нинди хаталарны эшләмәсләр иде? Менә бу шундый әйтик, машина времени, вакыт машинасы әйеме, 40-50 ел артка кайттык. Һәм нинди хаталарны эшләмәс идегез? Яисә инде менә бу җирдә булайрак итеп эшләп җибәрергә кирәк иде дип шундый. Халыкка бирә кирәк, төтүләргә кирәк. Менә
devletin sonunda neyi var indi? Üzerine faydalarak derslerine o kalkız için, başka kılar için bulmasın, tezerek üzerine uzlaştırıyor yankı. 90'ıncı yılda hatta bu bankta akça var indi. Kalkız akçası. Rafael abiyete nega bu alterga. Davay bir 900 bin so'm akçağızda nega bank fonduna ko'rsatib turg'iz, prosent bilan to'lab boramiz sizga. Shuna men bunga bek qarshi keldim, ko'pmadi bir 2 oy yurtdim, ko'rsatmaymiz biz buni. Biz Rafael biz so'ray. Ondan so'ng yarayni ko'rsatgan 900 bin so'm ko'rsatdik. Hozir bir yarım yil o'tdimi, bu bankni Smolenskdan bir Şimba Leningrad'da yaşayan banknotga çıkardı da 900 bin so'm akça propal. Mana bu 900 bin so'm akçaga o vaqtda bir kamazlarda 40 bin so'm. Mana o'ylab qara necha kamazlarga bor. Endi bu agarda buna shu yog'ochlar olsa bu o'xshab kolxozga to'langan bo'lar. Bu yog'och zo'r yog'och bo'ldi. Ikkinchidan jag'dan kamaz tuzilgandan so'ng bu Şamyan kolxozga ko'chirdim-da, Sulton Ibrohim ishlagan vaqtda bizda ikkigina kolxoz ko'chirdik, biz 600 bin so'm biz aksiya sotib oldik. No 600 bin so'm aksiya oldik. Bunga Toshkentdagi fonddan bizga 11 kamaz berdiler. 11 kamaz. Şu kamazlar elde olsa işleydi. Şu kamazlar işleydi. Mana bu akça propal. Zaten 600 bin so'm. Yangadan 500 hektar orman tuttuk, tağ bitlerine, yıla kırlarına. Bu indi kağıt kişi bilen tugul, leshoz oturttu, leshoz oturttu, bağlar tuttu, kağıtlar oturttu. Şu 500 hektar ormanın, hazır bu sebika kora bu sırada kağıt bunu polnasyo, bu sebikaşın devlet tağımını tartıp aldı. Mana bu yaşlar eğer de bu arada bir yolum öğrenci, bu hazır bu sam karşımın ikinci sıra uyarı karşı. No Kağıtçılar berip de bize kıskan nelerde vaqt boğamlar, indi sürüşlerde kubalarıp barga turu keldi. Bera kerak halkı, kısmasa kerak. Bera kerak. G'aribjon Sadiqovich bizning hali qaytib yeta oldimi? 40 yil, 50 yil ortqa. Ondan erterek vaqtga da qaytdim men. Novaların şeylerge vaqt yo'q endi. Mana men Kurshidagina Kurshimizda endi. Mana biz ikimiz bir yıllık nolay, Bulgadil isimli. Men G'aribjon istek. Mana biz onun bilen iki bir to'g'an şekilde, igiz balalar şekilde. Oğlan bilen xiyallar, ular, yürüler. Mana noyabr ayında en iyisi kolxoz bası'ndan boşaq jiyip qaytgan vaqtda Grajdanlar so'g'ishida qatnashgan, bek aktiv bo'lib yurishga tirishgan bir bobay meni tutib, avul soyitna keltirib, tegi boshag'ini uchatib, mening anisim dekabr oyida so'yitib 3 yilga turmaga jiberdilar. 5 bolasi bor, atilari so'g'ishda o'lgan. Mening ati bilan birga Leningradni saqlagan, shunda o'lgan. Mana eng kishisi mana mening yoshdagi. Mana onun ikisi olarak indi kolxozda ishlarlar nechikdir? Dekabr oyi. Yog'arga yo'q, osharga yo'q bularning. Bir kim de o'ltirdi o'ylamaydi. Ani jo'g'ani topgan, boshaq olib qaytib shuni bilan bo'lsa, to'yindirga tirishgan bular. Bu boshaq birovga da kerak deb o'ylaydi-da, boshqa qoladi. Mana shuni chekib aytgan. Mana tezdan Stalin o'lib ketdi, Stalinga apayni qaytardilar. Lakin uydan uyga yurib qo'nib, ko'p ishroqda bizda endi, shu bulg'anni qobib endi o'sgan ana o'lmalay, u vaqtda endi shahid keldi. Tuberkulozda. 56-yilda may oyida olma boshlashayotgan vaqtda mana o'lmalay ketib bordi. Mana shu chirlarni da shilyodirayim deb aytam, 40 yilgina qaytibdi, ko'proq olga ketib. Mana bu avul turmushi. Avul yaşayış ol, bizdegine bulmagan. Mana devletni onlarga kerak mana siyasetin. Etisi so'g'ishda o'lgan. Anisi shu shaklda 5 bolani o'stira bir o'zi. Hem şu apani
Şuşunun için mine şuşu yine iş yılatır var. Bu bir korası anekdot. İkinci yaktan korasan indi tragediya. Bir yakışa bizden türmede oldu. İyi, mine şuşunda iyi. 42 yılda Pritat olup işlediğim bir korktu indi. O zaman korktu indi o. O hatta halkka birge devletke topşırgan ipetinin 15%'ını sat ediler. 100 kilo devletke topşırsan 15%'ını 15 kilo halkka biri bular. Şu 20% bileminde halkka ipi bergen için şu korkunu apetip şu kork türmede öldü. 41 yıldan alıp 48 yıla kadar 35 kişi türmede oturgan. Şu 1 yıla 2 yıla açlık bilen, boşak bilen tutup şunday ağır zamanlar ebeyim. Şunday ağır zamanlar. Mağnesiz zaman. Mine sıravuna cevap verip, o gittirmişin alternatifisi yok. Onlar kirek koyup bulmuyor. Biz üsttük şunday zamanda kirek. Mine kirek mınışlarga. Mine mektepte okutuşlar yok. Men üskende indi üzüm şunday umtuluş bile üstem indi mektepni bitirgeç okutuşu bulurga okuyun. Kirek okutuşu. Mine institutni bitirdim. Mene işini başladım okutuşu oldu. Men üzümün ömrümni koz aldına ketireydim. Bari tek okutuş etip. Allah koylarga dimliler tegelaytız, bulaytız. Fakat mecburiyetler var oruna yongova direktör bulup giderge. Onda iki güne işledim. Mektep proyektlerini işletip yatam. Mektep saldırırga rayonda en birinci yuşkan orta mektep. Boltaş'ta tügül rayon üzerinde. Yongulda işte bizim rayonda. Birinci orta mektep. Şu mektebin binası yok. Onda hayırçılık. Bu indi hayır kişiyle turgan tügül indi. 12 tirege var ya mektebin. Şunu men 19'ga jetkirdim. Yer astı kazıp patval yasap. Şunda sport zalı geçtirdim. Sport zalı yok. Amalaylar dililer sport zalı kıraş başkası derlerdi. Mine yoğun mektep çağırdı biriyim. Gitirdiler mecburi alıp gittiler, oturtup alıp gittiler. Mine İsmalkom'a zahmet edip. Demek ne diyseniz de... Merse televite partiye, merse televite devlet. Biz mine şunu işlep üsken buğun. Hamil gereç de şulayık, min de şulayık başkası da. Indi eğer de anlatı, sileşüler, turmuşka hazırlevler bulsa hazırgı şekilde mine yeme. Etiler, eğitik mine zor inteligentler bulubalar, cem bulsa bilgili başka yöneliş. Her zamanın özünün prioritetleri şulay bit. O vakitte kirek eyberler hazır zaman kişisine külkü görünürgen mümkün. Lakin o vakitte o kirek bulgan. Lakin bütün kişi de olay kirek şulay deyip yaşamadı. Öz için yaşayanlar da buldu. Lakin biz şimdi bulup üsken biz indi. Yara engemeler için zor rahmet sizin bilen süyaşıp oturup özü bir mertebe. Hatta ki sizin indi Baltaş'ın tire legendaları deyip etsek de bir de yolğuş olmaz. Şunun için de engemeni tamamlap, rayonumuzun tuturuklu yaşayışı, yoqtı kileşegi için başkargan hizmetlerinizin iyiligini görüp, olu kuvanışta toza sağ selamet yaşarga yazsın sizge. Zor rahmet. Mine ol Baltaş'ın legendası. O büyük dinakına itip siledeli. Onun başkargan işleri. Onun için şula yok bitindi. Onlar istemedi, kimdir tülemedi. Tigilay bile yirgen kalkızlarda yaşadı. Ulda mine yaşadı. Mine büyük kişiler indi. Zağınışka karşı mine. Yukovad biz şunlar koytabız. Mine bizde kişinin hürmeti jiti bitmiş. Onu anlav jiti bitmiş. Sovyet zamanında işlegen hizmetlerini hazır bu devlet prinzavat etmiyor. Etmiyor. Yok Sovyet o vakittagi koy vakitte bir gün o atnasına oyuna tura. Kişi bit o. Bir organizm. Düzerge tiyişçilerge tiyişçiler.